Хөрмәтле укучылар, барыгызны да шушы җирлектә яңадан бер кат сәламлим. Ел саен инде без сезнең белән шушы январь аенда шушы Иске Кырлай авыл җирлегендә очрашабыз. Беренчедән, олы рәхмәтем менә шушы җирлек җитәкчеләренә, мәктәп администрациясенә и лично Ситдиков Айрат физкультура укытучысы Ситдиков Айратка. Менә шушындый иптәшләр булганда, безнең эш белән генә түгел, әле шушындый чын күңелен биреп эшләгән кешеләр булганда, фәннең исеме мәңгеләштерелә, онытылмый. Киләчәктә дә шушы ярышлар уңышлы гына дәвам итәр дип ышанып калабыз. Инде бүген Рамил Ильич әйткәнчә, район күләмендә үткәрелгән һәрбер ярышта Фәнил абыйның исеме яңгырый. Без аның ярышларын күп җирлекләрдә үткәрергә тырышабыз. Сезгә, укучылар, матур итеп ярышырга, матур чаңгы ярышы күрсәтергә, укытучыларга, тренерларга зур уңышлар телисе килә. Сезнең хезмәтегез, сезнең балалар белән эшләгән хезмәтегез онытылмас һәм ул сезнең көчегез монда беренче чиратта инде. Энтузиастлар көче белән бара әле бүгенге көндә чаңгы спорты районда. Киләчәктә һәрберегезгә уңышлар, укуыгызда уңышлар, сәламәтлек.